Кайнар сәлем ТМТV каналы тамашачылары. Яңалыкларга бай булган шоу-биз тапшыруында сезне сәламлим мин Иркә. Әлеге минутта тапшыруны иң куанычлы хәбәрдән башлап җибәрәсе килә. Кызлар, бик тиздән 8 март бәйрәме. Һәм ир-егетләргә искәртеп үтәм. Бу көнне иң куркыныч җан иясе бүләксез калган хатын-кыз. Шуңа күрә сөйгән ярларыгызны игътибарсыз калдыра күрмәгез. Тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Татар эстрадасында яңа яшь йылдыз барлыкка килде. Айсылу. Күпләр аның уңыш сыры нәрсәдә икән дигән сорау бирәләр. Беренчедән, табигатьтән бирелгән искиткеч тавыш. Икенчедән, тырышлыгы. Я җырчы бүгенге көндә Мәдәният институтында 3нче курста укый һәм 2 җирдә эшли. Ләкин Айсылуның продюсеры Илфак Шикаповна игътибарын шул гына җәлеп итте микән соң. Бераз уңайсызрак булса да әйтеп үтим. Нишкә билле, Айсылуның күкрәк үлчәме 5нче. Гомумән, бернинди спорт белән шөгыльләнмәүче кызга табигатьнең мондый размерлар бүләк итүе үзе бер мөгъҗиза. Илфак Шикаповның соңгы арада бар күңелен биреп Айсылу белән эшләве аның таланты белән бәйлеме, әллә инде менә размерлары белән бәйлеме икән? Моның белән күпләр кызыксына. Безгә монысы билгесез, ләкин Илфак Айсылуга яңадан матур җырлар язуы хак. Сүз ахырында әйтеп үтәргә кирәк. Күптән түгел Айсылу Уфада узган ел җыры конкурсында җиңеп кайтты. Без аны бу җиңү белән тәбрик итәбез. Сахраларда ялгыз йөргән чакта яратам мин чәчәк исләрен, бүләк итәм бәгърем, алтыртынма син яшьлегемнең кайнар хисләрен. Татар эстрадабызның гүзәл җырчысы Дилә Нигъмәтуллина матур буена карамастан үзен камилләштерүдән туктамый. Күптән түгел ул Instagram шелтәрендә яңа диетага утыруын игълан итте. Сәбәбе, җырчы фотосессиягә әзерләнә икән. Диетасы да бик үзенчәлекле шоколад диетасы. Бу диетаның кагыйдәләре буенча көне буена шоколад кына ашарга һәм су эчәргә кирәк икән. Ләкин киләсе көнгә Дилә барлык диетлардан баш тартуын игълан итте. Бернинди ябыгу ысуллары спорт белән көрәшә алмый, дип белдерде җырчы. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып көйләрен тыңлый. Синең дә сөюты яна сизәм, шуңа йөрәк түзәк көтеп талымый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгем ишектә ачып килсен килгәнә, язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Заманында рэп юнәлешендә эстрадабызга килеп кергән Шәкүр шактый гына кызларның йөрәген яулап өлгерде. Күптән түгел генә Instagram шелтәрендә татар эстрадасының иң бруталь җырчысы туеннан фотолар барлыкка килде. Бу юлы Шәкүр тормыш иптәше итеп Алсу Хуснуллина исемле кызны сайлаган. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, җырчы инде бер тапкыр Лариса исемле кызга өйләнгән иде. Ләкин билгесез сәбәпләр аркасында алар аерылышты. Шәкүрнең әлеге туе гомерле булсын дигән теләктә калабыз. Тормыш бик тиз үзгәрә, мин өлгермим артыннан. Дуслар
Талашса да бір-бірсін Хәл юқсулыш алырға Күкте сүнә йылдызлар Дün ғымырдан ызынра Язмыш қабат суғып йыға Әкиетке шамаған Әйтәлі нинди тішлә Хәл булырлар інімді Кімнәр ерден пулын сузыр Булсам үлем қалімді Иртәнгі тын хавада Кеткен дуслар авасы Хәр жырымда киістіне Оқим тұрмыш намасын Мин тұрышам Құдай күрә Үзгәртірге бұл дүнияны Әмі дүния өзгәргенше Диздәк олыр жанымны Дүния тұқта ашықма Мен үлгірмем артыңнан Үтә йыллар һәм ғасырлар Йөрәккә шулы уйлар Мин ялғышамадымла Тұрмыш ауыр мин беләм Күздәр қарый сәңгәр күккә Кешер безне Мин үтәдәм файдағына қарама Яшьләр утта янган төсле Мин тырышам үзгәртергә Бу дөньяны булган хәтле Зинхар туқта Мен өлгірмін бит артынан Дүния туқта Зинхар туқта Мен өлгірмін бит артынан Мыңаршы Google Play, iTunes порталларында гына сатылган татар музыкасы бу атнадан яңа шикләр ача һәм Яндекс Музыка порталларында да барлыкка килде. Әйтергә кирәк, бу адымнарның инициаторы булып Барс Медиа группасы үзе булып тора. Мондый чаралар белән алар пират контентлар үсүенә, кымаучыларга һәм татар телен, татар музыкасын популярлаштырырга телиләр. Әйтергә кирәк, бу порталлардан музыканы сатып алып кына була. Ләкин бары тик шушы порталлар сыйфатлы, дәрәҗәле музыканы тыңлаучыларга тәкъдим итә ала. Порталның сату нәтиҗәләре буенча иң популяр җырчыларны ачыкларга була. Мәсәлән, Татар җыры фестивалендә iTunes һәм Google Play иң сатылган композиция номинациясында Гүзәл Уразова җиңеп чыкты. Татар музыкаль телевизион премиясында да мондый номинация билгеләнгән. Кем җиңеп чыгар икәнен 2 апрельдә беләчәкбез. Чираттагы номинация интернет кибетләрдә иң күп сатылган җыр. Һәм беләсеңме нинди җыр ул? Балалары. Балаларда Тормышыбызның яме Кызларым ди, булларым ди Яши хәрәти яни Кызларым ди, булларым ди Яши хәрәти яни Худайымның бүләге үсüyüp туймас газиз балалар Яратылып яши бик бәхетле ата-аналар Татарстанның ат казанган артисты Гөлдәния Хайруллина фидакар хезмәт өчен медаленә лаек булды. Дәүләт бүләген җырчыга Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов үзе тапшырган. Президенттан җылы сүзләр ишетеп, дәүләт бүләген алу бик рәхәт, күңелле. Эшләгән эшеңә, хезмәтеңә зур бәя биргәч, канәгатьлек хисләре тоясың. Күңелдә җылы хисләр уяна һәм иҗат итү теләге тагын да кешәя дип сөйләде безгә җырчы. Шоу-биз тапшыруы командасы Гөлдәния Хайруллинаны чын күңелдән шундый вакыйга белән тәбрикли. Алда да зур уңышлар теләп кала. Әлләрегез ничек дидем, уйнап әллә шаярып Сер бирергә һичҗыенмыйм, яшимен дөрләп янып Сер бирергә һичҗыенмыйм, яшимен дөрләп янып Үчләр итеп елларга, җырларга, дөнья тыйгәннәр әле безнең кулларда Үчләр итеп елларга, җырларга, дөнья тыйгәннәр әле безнең кулларда Яшь җырчы Илзилә матурлык салоны ачкан. Кайчандыр чәч тараш һөнәренә укыган җырчы үз салонын ачу турында хыялланган. Бу хакта әти-әнисенә җиткергән. Алар бердән-бер кызларына ярдәм иткәннәр. Әлегә бирдә вак-төяк ремонт эшләре бара.
косметология, маникюр, педикюр, шеш тараш һәм башка юнәлешләр буенча хезмәтләр күрсәтелә. Бу уникаль матурлык салоны. Чөнки бирдә шеш тараш сәнгате мәктәбе бар. Хәзерге вакытта мәктәптә укырга теләүчеләрне кабул итү бара. Укып чыккач, сертификат тапшыралар һәм хәтта эшкә дә урнаштыралар дип сөйләгән Илзилә. Бар уйларым бары синдә, синдә генә. Сөймәсәң дә бары тик бул китмәгенә. Бар сагышым хисләремнең чыңларында. Бар җырларым синең өчен тыңлагына. Йөрәктә син, тик син мине уйламыйсың. Ни җырлыйм, җырларымны тыңламайсың. Ирдемдә язны бутап күзләремдә. Ялгыз багам синең киткән эзләреңә. Ә хәзер бары тик сезнең өчен генә өр-яңа клип бергәләп карыйбыз. Дөрләп яна ялыгыз уша, ышкыннары җилегә уша, куркып җиргә төшәргә. Мин дә учак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән. Син бит киттең бүген бу тәне белән. Йөзләрең бик бәхетле иде. Ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Бар җылымны сиңа бирдем, синең белән көчле идем, шашып яндым, яраттым. Хәзер синсез калдым менә, горур башым түбән яма. Сынды канатым. Син бит киттең бүген бу тәне белән. Йөзләрең бик бәхетле иде. Ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Син бит киттең бүген бу тән белән. Йөзләрең бик бәхетле иде. Ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Таң беленеп килә инде, учагымда күптән сүнде калды бары күмерләр. Мин дә учак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән.
Бу атнада шоу-биз тапшырының командасы коллегабыз Эльвина белән очрашып, әңгәмә кереп, аның хакта төрле кызыклы яңалыклар ачыклады. Иң мөһиме, Эльвина тормыш иптәше белән яшиме сорауына җавап бирде. Игътибар экраннарга. Исәнмесез, кадерле дуслар. Шоу-биз тапшырында Татар җыры фестивале лауреаты, иң эффект җырчыларның берсе, татар эстрадасының популяр артисты Эльвина кунакта. Сәлам! Сәлам! Ничек синең кәефләрең? Кәефләр бик яхшы. Син әзерме бүген безнең белән кар мотоциклында йөрергә? Мин һәрвакыт әзер. Менә хәзерге вакытта нинди эшләр белән янасың, нәрсәләр эшләп йөрисең? Менә хәзер синең яныңа спортзалда гына килдем әле. Безнең хатын-кызның инде күп вакыты ул балага бирелә. Алай да теге мөкибән китмим, үзем белән дә шөгыльләнергә вакыт табам диясем килә. Хәзерге вакытта нинди проектлар өстендә эшлисең? Бер проект өстендә эшлим әлеге вакытта. Ләкин кызганычка каршы әлегә әйтергә рөхсәт юк. Бу бик грандиоз проект. Алла берсә, сез аны тиздән белерсез. Беләм, уку вакытында, институтта укыганда, син берничә җирдә эшләгәнсең. Менә шулар турында сөйләп китәләр. Кайсы җирләрдә хезмәт куйдың? 11 класста, 11 сыйныфта укыганда ук мин инде официально ресторанда җырчы булып эшлидем. Ул вакытта ук инде теге гаиләдә эшне сөяргә өйрәттеләр диясем килә. Аннары мине Слават Фәтхетдинов үзенең труппасына эшкә алды. Анда эшлидем һәм мин музыка мәктәбенә эшли башладым. 5 ел музыка мәктәбендә эшләдем, 16 яшьтән бирле. Аннары инде теге рестораннан киттем, рестораннан киткәч башка җиргә урнаштым, дизайнер буларак. Менә шулай итеп ничектер һәр вакыт эштә инде мин. Менә Салават абыйда син инде хезмәт куйгансың, анда кем булып? Бэк-вокалистка или яисә инде шун теге аның белән бергә җырчы идеңме? Гастрольләрдә Слават Закишта эшләгәндә бэк-вокалда да басып торырга туры килде. Мин аның концертында сольно җырлыйдым. Һәм инглиз телендә җырладым мин. Каян күреп алдың сине? Мин Слават Закишны конкурсында катнашкан идем. 10нчы һәм 11нче классларда укыганда аның Сандугач кирде күңелгә дигән конкурсы бар иде. Һәм менә шушы экзамен вакытларында җәй көне ул күреп алды һәм мине эшкә чакырды. Ни өчен китергә булдың менә хәзер бит инде аның белән бергә эшләмисең? 1 ел узгач, безнең бит продюсер Барс Медиа продюсер үзәгенә барырга булдым һәм шунда инде үземнең сольный карьерамны башлап җибәргә килдем инде мин. Артларымнан башка йөрмәшсең, мин бит инде сиңа суындым. Күк йөзендә сүнгән йолдызларда йөрәгемнән исмең җуелды. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан, сөям дия башка дәшмәмен. Моңа кадәр синсез яшәгәнне, калганында синсез яшәрмен. Безнең кишләр инде сүнгән шәмнәр кире кабылмасын. Беләсең, шулай да төнен нигә төшләремә килеп керәсең. Безнең кишләр инде сүнгән шәмнәр кире кабылмасын. Беләсең, шулай да төнен нигә төшләремә килеп керәсең.
Эльвина, менә тормыш иптәшең хәзерге моментта синең иҗатыңа ничек карый? Кызыксынамы синең иҗатың белән? Бераз дөресен әйтсәк, көнләшмиме? Менә бит инде төрле кешеләр бар эстрадада. Егетләр белән аралашасың бит инде. Көнләшеп торганың вакыты юк, чөнки аның үзендә эше бик күп. Ул моны эш кебек кабул итә. Алай дип теге ир кешеләргә көнләшә дип әйтмәс инде мине. Бардыр инде. Бардыр, әлбәттә ул бит инде. Әйе, ул аны теге андый скандаль рәвештә чыгармый. Миңа калса, ул аның өчен горурланырга гына тиеш, әгәр теге аның хатын әзрәк игътибар итәләр икән. Яшь киенчә, 19 яшьтә син бит инде тормышка аяк бастың. Бераз үзеңнән олырак яшьтә бугайны синең тормыш иптәшең. Бераз шикләнмәдеңме, куркмадыңмы менә шушы моментта тормышыңның шундый этабында? Яшь араларыбыз мин әйтмәс идем, безнең бик зур дип. 10 яшь ул ир белән хатын арасында миңа калса ул артык түгел, ул менә шулай булырга тиеш дип уйлыйм мин. Чөнки ир кеше дә үзен ир кебек хис итә ул вакытта, хатын кыз да үзен теге ир артында хис итәме? Шуңа күрә мин мондан курыкмадым. 2 балалы иргә кияүгә чыктым мин. Һәм минем бер кайчан да курку булмады, чөнки без балалар белән беренче көннән үк алар белән таныштым. Мин гаилә айырып йөрмәдем. Андый сүзләр бик күп чыкты. Һәм шул беренче көннән бирле без балалар белән бик яхшы мөнәсәбәттә. Һәм безнең менә уртак балабыз Раяна да аларны бик каты ярата. Алар һәр вакыт бергә, кайгына бармасын. Безнең бер кайчан да балаларны бүлеп, теге монсына күбрәк, монсына әзрәк, анда әберүздә безнең арада бер кайчан булмады. Гаилә кырасың килә икән, теге куркмаса кирәк диясем килә, теге авырлыклардан. Чөнки бу авырлык түгел, тормышта башка авырлыкларда очрый әле диясем килә мин. Менә хәзерге моментта сез инде син Миннигалиевымы или Абдулхаковга кайтмадыңмы ягыда? Менә шундый имеш-мимешләр йөри. Хәзерге моментта син гаиләдәме? Хәзерге вакытта мин Миннигалиева. Беләм, синең әниең инде укытучы, мөгаллимә булып хезмәт куя күпме еллар буе. Сизелә дә ул сиңа карасаң, теге тәрбиядән. Менә бу ситуацияга ничек карады ул, менә аның карашы ниндирәк иде? Минем әни бу ситуацияны ничек бар шулай кабул итте. Теге мине интектермәде диясем килә. Чөнки ул аңлый, һәр кешенең бу тормышта үзенең юлы. Һәр кеше үзе ул теге дөрес эшлеме, я кирсенчә тормышында хата җибәрәме? Бу бары тик аны гына эше һәм бары тик ул гына хуҗа үзенең тормышында. Күренеп тора, спорт белән дус, фитнес белән шөгыльләнәсең. Каян вакыт табасың? Һәм үзең генә шөгыльләнәсеңме? Яисә синдә инструктор бармы? Авырып киттем былтыр. Бик каты инде. Былтыр 3нче ел була инде бу. Һәм шушы бик каты башларым авыртты һәм теге күпме генә дару эчеп кайгына бармадым мин. Төрле врачларга барып, төрле профессорларга күзәт йөрдем инде, күрендем. Һәм бернинди обезболивающийлар, бернинди уколлар минем баш авыртуым бетермәдән. Һәм шул вакытта бер яхшы гына профессор, невропатолог белән күрештек тә һәм менә ул карап нитеп, менә шундый бәлки сиңа барыргадыр спортзалга, һәм сиңа арка мышцалар дип әйтәбез без аны. Шулар өстендә әзрәк эшләргә кирәк дип әйтте инде. Менә шуннан мин киттем спортзалга. Тренер алдым үземә һәм үз өстемдә эшли башладым. Шуннан бирле мин баш авырту нәрсә икәнен белмим. Син күптән түгел генә әле фитнестан кала, бокс белән дә шөгыльләнә башлаган идең. Моның сәбәбе нидә? Сиңа бәйләнмәгәннәрдер бит? Юк, бу әлбәттә менә мин Турцияга ялтырга баргач былтыр җәй көне инде бик кызыклы бер ханым белән таныштым. Шунда спортзалда. Ул шушы бокс белән шөгыльләнә иде. Ул инде бик күп еллар шөгыльләнә бокс белән һәм мин аңа карап торып кызыксындым да, аннан берничә дәрес алырга булдым. Һәм миңа ничектер мин шул бокс белән янып киттем һәм Казанга кайткач мин бокс белән шөгыльләнә башладым. Әлегә дөресен әйткәндә, менә соңгы 1-2 ай минем инде бокска барганым юк, чөнки вакытым җитми. Әлбәттә, менә хәзер әзрәк көннәр теге яз айлары кебек җитте бит инде хәзер. Барып кайтырга исәп бар яңадан.
Синең инде алып бару буенча партнерың, дустың дип әйтергә була, Ранил Нуриев. Елмаеп җибәрдең, сизелә. Бу синең өчен кызыклы тема бугай. Ранил Нуриев белән эшләргә сиңа ничегрәк һәм инде яңа проектлар көтеләме? Ранил белән эшләргә дөрестән дә бик җайлы миңа, бик рәхәт. Чөнки без бер-беребезне сүздән генә түгел, инде караштан аңлыйбыз. Аннан соң безнең теге иҗат юлыбызга карашыбыз да бер төрлерәк диясем килә, әйме? Менә соңгы арада, соңгы ярты елда диясем килә, безне Ранил белән инде кавыштырып та бетерделәр, аерып та бетерделәр инде, нәрсә генә эшләтеп бетермәделәр инде безне. Әгәр кешенең шулай уйлыйсы килә икән, минем теге бер сүз дә әйтә алмыйм. Иҗатыңны сөйләштек, эшләреңне, җырларыңны белеп алдык. Хәзер инде сиңа үзеңнең характерыңа да кагылып китсәк буладыр. Менә син үзең, синең күзлегеңнән караганда, үзеңдә нинди минуслар бар дип уйлыйсың? Миндә минуслар юк. Бөтен кешеңне гаиләгә куясың, балаңны карыйсың. Үзеңне карарга вакытны каян табасың һәм инде табыламы вакыт? Мин үземнең тышкы кыяфәтемә әллә ни вакыт үткәрмим. Әллә инде маскалар белән сөртенеп, анда әллә кайларга йөреп, юк. Мин андый әйберләр эшләмим. Бу Худайдан биргән әйбер микән инде белмим. Менә мин күбрәк тышкы кыяфәтем түгел, әмма эчке халәтемне күбрәк үстерергә тырышам, нәрсәгәдер өйрәнәм, каядыр барам, аралашам, кызыксынам. Менә миңа ул күбрәк. Бәлки менә шушы эчке халәтем тышкы кыяфәтемә дә чагыла торгандыр дип уйлыйм мин. Һәрбер хатын-кыз бит инде ылыгая, яше барган саен кайсы бер артистлар, хатын-кызлар пластик операция ясыйлар. Менә син шуңа барыр идеңме инде еллар узгач, вакыты җиткәч? Тәвәккәлләр идеңме? Безнең ни өчендер халык менә теге граница дибез инде, теге менә кирәгенчә генә эшләми, артыгын җибәрә, беләсеңме? Менә әгәр шушы пластик операция, менә эстетик яктан, тышкы кыяфәтеңне матурлатырга менә тырышасың, эстетик яктан. Пределых нормы дибез инде, бу әлбәттә мин моңа барыр идем. Инде теге борыннарны үзгәртеп, күзләрне үзгәртеп, әллә нәрсәләр эшләтеп, менә андыйга теге прям теге үзеңне танымаслык итеп, 60 яшьтә 18 яшьлек бул 18 яшьлек хатын кебек күренер өчен түгел, менә шундый эстетик яктан эшләр идем. Әңгәмәнең ахырына инде шундый сорау бирәсем килә. Сорау да түгел инде, бу синең фикерең булыр. Эльвинаны башка артистлардан, башка кешеләрдән аерып тора торган эш сыйфат нинди икән ул? Беренче сыйфатым мин гайбәт чәйнәргә яратмыйм. Чөнки бу инде беребезгә дә сер түгел, бу артистлардан түгел, бу һәрбер кешедә, һәрбер гаиләдә, һәрбер эштә, барыбер теге коллегалар арасында ул теге гайбәт чәйнәү дигән әйбер бар. Бер-береңне чәйниләр, аннан соң синең белән килеп сөйләшәләр, бергә утырып чәй эчәләр дә, синең яннан чыгып китәләр, сине башка кабинетка кереп сөйлиләр, андый әйбер бар. Менә мин гайбәт чәйнәргә яратмыйм да, тыңламыйм да. Икенчедән, мин гомумән иҗатым белән аерылып торам башкалардан. Мин сәхнәдә гадилегем белән костюмнарымда, мәсәлән, минем костюмнарым гел гади. Мин теге җалтыр әйберләр яратмыйм. Булырга мөмкин ул бер җир, мәсәлән, ул алкалар яки браслет, Мин андый теге монда җим әйберләр, андый әйберләр яратмыйм. Минем чәчем дә гел гади, күлмәгем дә гел гади. Мин күбрәк игътибар итәм аның сыйфатына. Менә әгәр дә инде хатын-кызлар арасында әйтсәк, миңа иң күп бәхет елмайды, чөнки миңа ир кешеләр белән дуэт башкарга туры килде һәм минем белән җырлаган ир-егетләр, алар барысы да чибәр. Бу сине аерып тора торган эш сыйфат булды. Әңгәмәбезнең ахырына инде Эльвина, хәзер безнең тамашачыларга үзеңнең теләкләреңне җиткерерсең. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә барыгызга да исәнлек, саулык телисем килә. Иң мөһиме күңел тынычлыгы. Бәхетле булыгыз. Һәр вакыт бер-берегезгә ярдәм итеп яшәгез.
Безнең җырларыбызны тыңлагыз, күңелләрегез күтәрелсен һәм һәрвакыт TMTV каналында калыгыз. Пока-пока. Мәскәү татарлары ял кичләрен ничек үткәрәләр? Алар DJ Радик оештырган Яратам.ру порталы дискотекасына йөриләр. Безнең репортер бу дискотекага визит ясады һәм тамашачыларыбыз өчен кызыклы репортаж төшерде. Карыйбыз. Дуслар, Мәскәүнең текә урамнары буенча текә машинада, Радикның машинасында без барабыз. Хәзер инде без берничә мизгелдән дискотекага да барып җитәбез. Радик, бераз борчыласыңмы? Юк инде, әле инде мин привык уже, поэтому Авыр түгел инде сиңа. әйбер миңа уже таныш түгел. Бүген менә дискотекада кем чыгыш ясаячаксың? Әйт әле безнең тамашачыларга. Бүген безне көтә легендар җырчы Натали дигән җырчы. О, боже, какой мужчина! Менә Натали белән сөйләшергә, аны чыгышка чакырырга авыр булдымы? Нык авыр булды. Мин чакыру өчен 1 ел уздырдым. Салават белән сөйләшергә җиңелрәкме? Натали беләнме? Салават белән. Аның белән тоже бик җиңел түгел. Но тем не менее, Натали белән тагы да авыррак. Зал кызды, диджейлар кыздыра. Радик, ничек зал? Шәп, куат, яхшы. Кыздыралармы, рәхәтме, кызыкмы? Бик рәхәт, бик кайнар атмосфера. Бездә гел шулай Аллага шөкер. Монда бары тик татарча җырлар гына булачакмы? Юк, татарча җырлар түгел. Без biraz татар җырларны һәм рус җырларын, аннары популяр западный төрле җырлар кушабыз һәм Бөтен халыкка ошый торган җырларны, әйме? Яшибез машаплар, ремикслар һәм радуем безнең халыкны. Дуслар, хәзер Радиктан аның фирменный фишкасы заллар белән бергә. Дуслар, Наталья танцполны кыздыра, Мәскәү татарлары рәхәтләнеп ял итә. Бу атмосфера безгә бик ошый. Мәскәү татарлары Казан турында, Татарстан турында нәрсә белә икән? Кызлар, Татарстанның баш каласы нәрсә? Уфа. Татар эстрадасыннан нинди артистларны яратып тыңлыйсыз? Мы очень любим Майрата Сафина. Ну и Салавата, естественно. Салават. Сез Салаватны гына беләсезме әллә? Гүзәлия. Радик Юлякшин. DJ Радик. Яшь артистлардан күбесе охшый, прямо таланты сизелә, талантлары. Ришат Вазлиәхмәтов. Кызлар, Татарстанда булганыгыз бармы? Казанда булганыгыз бармы? Әйер. Иң яраткан урын, иң ошаган урын нинди иде? Кул Шариф. Баумана урамы, мотор. Особенно менә күптән түгел генә булган проездым, особенно университетса, нык мотор. DJ Радикның апасы белән дә танышып китербез. Венера, сәлам. Сәлам. Менә бу дискотекаларны Яратам.ру дискотекасын оештырырга син DJ Радикка булышасыңмы? Ничек булышасың? Бик каты булышам. Мин аларга 20 яшьтән булышам. Мин анарны кебек костюмер, администратор кебек эшлим. Бик каты булышам аларга. Менә үзеңнең дә теләгең булганы юкмы? Аның белән бергә җырларга яисә инде сольный җырларга? Юк, анарда бик күп эш. Ул Айрат белән Сафин
бик тырыша да. Ә менә бу дискотекалар сиңа ошыймы үзеңә килгәндә? Бик каты ошый. Без бергә компания белән ял итәбез. Монда бик яхшы. Радик менә шушы тулы залларны җыюның сәбәбе нидә? Ул җиңел генә эш түгел, без инде 10 ел артык уздырабыз Мәскәүдә татар дискотекаларны, һәм бездә көчле артистлар киләләр. Без үзебез тотабыз маркабызны зур уровеньда, һәм дә тырышабыз яхшы дискотекаларны уздырырга, качественный дискотекаларны. Ә менә артистларга килгәндә, соңгы тапкыр бик танылган артистлардан кем килде? Аларның арасында Салават Абыпәткәтдинов, Айрат Сабин, бүген инде чыгыш ясый Натали дигән җырчы, һәм рус артистларны да без монда еш кына чакырабыз. Артистларны чакырганда син алар белән үзең элемтәгә чыгасыңмы? Әйе, мин үзем катнашам организациядә, үзем шалтыратам, чакырам, переговариваю. Менә бу дискотекага килер өчен артистларга нишләргә кирәк? Таныш булырга безнең посетительләргә. Танылган җырчы булгач, ул бездә инде по-любому чыгыш ясый. Ә менә мондый ук дискотеканы Татарстанда, Казанда оештырасың киләме? Теләгем бар иде, ләкин Казанда бик күп организаторлар мен анда тыгылмыйм да. Менә бу татар дискотекаларында үзеңә бер яр табырга телисеңме? Әйе, телим, әлбәттә, монда бик күп матур кызлар, Мәскәүдә, Казанда кебек татар кызлары бигрәк инде матур. Без шуңа бик шатбыз. Менә әйт әле, дөресен генә, менә монда килә торган кешеләр сиңа барысы да ошыймы? Аларны барысын да беләсеңме? Күбесе безнең посетительләр арасында постоянный клиентлар була. Һәм шулай ук яңа да кешеләр киләләр периодически. Радик, әйдә инде хәзер безнең Казан татарларын да Мәскәүгә чакыр әле дискотекага. Казан татарлары, яшьләре, килегез безгә дискотекага, һәм бүтән шәһәрдән килгән кунакларны без рәхим итеп монда каршы аларбыз, Алла бирсә. Һәм билет безгә күрсәткәч, шул көнне сез килгәч, без сезне бушка монда да. Рәхмәт, Радик. Сезгә рәхмәт, килегез тагын. Дуслар, Мәскәү татарлары шуннан да ял итә белә, татар килләренә рәхәтләнеп бийләр. Бу дискотекадан дөресен әйткәндә, китәсе дә килми, кайтасы да килми. Менә алар белән рәхәтләнеп биисе генә килә. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр атна якшәмбе кичке сәгать 8-дә шоу-біз тапшыруын карагыз. Монда иң кызыклы, кайнар һәм шәп яңалыклар. Барлык хатын-кызларны якынлашып килүче безнең бәйрәм белән котлыйм. Рәхәтләнеп, күңел ачып, бәйрәм көннәрен үткәрегез. Сезнең белән булдым мин, Иркә. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.